Пәнҗешәмбе иртәсендә зәйләләрне калын булып яткан кар катламы каршы алды. Төне буе яуган ак кар күзләрне иркәләсә дә, хәрәкәт итү өчен шактый кыенлыклар тудыра. Ишек алларыннан чыгу транспорт хуҗаларына да, җәяүлеләргә дә җиңел түгел. Әминә Зарипова Воздвиженка бистәсендә үз йорты белән яши, шуңа да һәр иртәбез кар чистартудан башлана ди ул. Бүтән дөньяны тутырган шундый мотор, конечно, но көрәргә бәк авыр. Әле теге пандемиядан ширләгәннән соң үпкәләр суламый җүнләп. Кар күп яуган көнне Воздвиженка бистәсендә һәркем үз йорт тирәсен чистартты, чөнки һәркайсының машина белән эшкә китәсе бар. Иртә таңнан торабыз да кар чистартабыз, чөнки без үз өебез белән яшибез, шуңа күрә эшкә барыр өчен юлны үзебез чистартабыз. Шәһәрдән шулай ук машина, трактор белән килеп чистарталар. Чистартып торалар юлыбызны, Аллага шөкер. Шәһәрдәшләребез туктаусыз яуган карны тиз генә чистартып бетерүнең мөмкин түгеллеген яхшы аңлап, тиешле оешмаларны тәнкыйтьләргә ашыкмыйлар. Конечно, убираю. Кар күп яуганга бер яктан сөенәбез, зарланырлык түгел, тик шулай да тракторлар төп юлны чистартып киткәч, безнең территориядә өеп көрт калдыра, аны яңадан алырга туры килә. Мондый явым төшемнән соң шәһәрне тиз генә чистартып бетерү мөмкин түгел. Бу көнне урамнарга барлыгы 15 берәмлек техника чыкты. Тракторлар тәүлек әйләнәсе тик тормый. Кар чистарту гына түгел, аны төяп полигонга чыгару да өзлексез бара. Тәүлегенә 500 тоннадан артык кар шәһәр читенә чыгарыла ди Благострой ширкәте җитәкчесе Рафик Зайнуллин. Работают в круглосуточном режиме 2 бригады. Осуществляем очистку и сразу же параллельно мы ведем вывоз снега. Почему мы делаем вывоз снега, не останавливаемся? Потому что масса снега большая и уже как бы складировать нету смысла, просто физически уже толкать его некуда. Кибет һәм башка шәхси оешмалар территорияләрен үзләре чистарталар. Бердәм тырышлыкның уңай нәтиҗәсе озак көттермәс билгеле. Явым төшемнәр туктаса, урамнар гына түгел, ишегалды мәйданчыкларында да тәртип урнашачак. Адилә Браханова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.